Бөтен Русия гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне кысаларында 10 июль көнне район мәдәният йортында Үрмәт авылында 50 ел бергә пар канатта үрнәкле гомер кичерүче Гөлзинә Рәхмәтулла кызы һәм Ринат Нурислам улы Ардисламовлар гаиләсенә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале, республика башлыгы Ради Хәбировның котлау открыткасы һәм истәлекле бүләген тапшыру чарасы узды. Киләсе репортажыбыз әлеге матур бәйрәмнән. Бары яһанга яптылык сәсесе байрам уңайыннан безнең районыбызда матур традиция барлыкка килде. Ул районыбызның тугры балдарына мәхәббәт һәм тугрылык өчен Рәсәйбез тарафынан медаль тапшыру. Быел бу гаилә исемлекле медаль белән бүләкләнүче парыбыз Ринат Нурислам улы һәм Гөлзинә Рәхмәтулла кызы Ардисламовлар гаиләсе. Елның 5 июлендә 2 яшь пар сәскәләрен сәскә бирә, гаилә усакларын кабылып җибәрәләр. Кай арала гомер узгандыр, әмма артка борылып караган, уларның бергә аңлашып яшәүләренә 50 ел булган. Үрмәт авылында яшәүче Ардисламовлар бүген алтын пар дигән исемдә горур итә. Тырыш, тату гаилә киләсәк буынга зур үрнәк булып тора. Гөлзинә Рәхмәтулла кызы хаклы ялга сыккансы Үрмәт авылында химия һәм биология фәннәрен укыта. Хезмәт ветераны, эшлекле, күп еллык хезмәте өчен Башкортстан Республикасының Мәгариф отличнигы дигән исем менән билгеләнә. Гаилә башлыгы Ринат Нурислам улы бөтен гомерен авыл хуҗалыгына багышлай. Ленин колхозында агроном булып эшләй. Җәмгыять эшендә әүдем катнаша. Авыл советы депутаты булып, авылын алга өндәй. Өсе кызга гомер бүләк итеп, зур тормыш диңгезенә кадаталар. Өлкән кызлары Гөлсәсәк ак халатлы фәрештә. Югары категориялы табиб. Өсе каласында поликлиникала мөдир булып эшләй. Башкортстанның яхшы табибы дигән исемгә лаек. Уртанчы кызлары Римма өлкән прокурор, юстиция кәңәшчесе. Кесе кызлары дәүләт хакында прокурор булып эшләй, майор. Ринат һәм Гөлзинә Ардисламовлар иң бәхетле гаиләләрдән санала. Сөнки мәхәббәт емештәренең дә емештәре өлгергән. Хөрмәтле алтын кардарыбыз, киләсәктә дә балаларыгыз ихтирамын һәм мәхәббәтен тоеп, яшәүләр насыйп итһен үзегезгә Ходай. Зур рәхмәт сезгә шушы тормыш юлыгыз өчен, бергә парлап үткән тормыш юлыгыз өчен. Алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда да сезгә таза исән булып бергә булырга язсын. 8 июль гаилә көне, шулай ук мәхәббәт көне, тугрылык көне дип әйтеп атала бу көн. Русча сез аның переводын беләсез. Менә монда 2 бер төрле ромашка бирелгән. Шушы медальне тагын да хәтерегезгә төшереп, тагын да иң түргә, иң билгеле булган күрсәгез иде. Мин аны рөхсәт итегез сезгә тапшырып бетергән. Менә монда yazılgan gramata şuşa medalga tığılagan ite. Bu Россия хөкүмәтеннән кайткан. Рөхсәт итегез миңа аны сезгә тапшырып бетергән. Россия хөкүмәте белән берлектә безнең республиканың җитәкчесе Ради Фаритович Хәбиров шулай ук сезне чын күңелдән тәбрикләй, котлый. Менә монда бик матур сүзләр язылган, хәтта 2 телдә язылган. Шушы сүзләрдә менә монда язылган сәламәтлек, саулык, тигез гомер,
Ол дағысында бәхет деп айтып. Мен қысқа ғана айтып айттым. Міне икегіз турында да мына мында бик жылы сөздер жазылған. ЗАГС бүлігі исеменнән, үземнән сезне чын күңелдән котлыйм шундый матур якты гаилә бәйрәмегез белән. Борынгы бабалардан килгән бер әйтем бар. Һәрбер кеше үзенә пар табып, нәсел агачын дәвам итәм дип гаилә корырга тиеш. Сез инде бер-берегезне табып, гаилә корып, балалар үстердегез. Хәзер оныклар карашасыз. Без сезгә карап сокланабыз. Сез барыбыз өчен дә үрнәк булып торасыз. Сезгә инде корыштай сәламәтлек, озын гомер, балаларыгызның, оныкларыгызның мәхәббәтенә, хөрмәтенә төренеп яшәргә язсын бәйрәм белән. Әни, сіз бізге нык таяныч, сіз бізге ярдәм иткән, кеше иткән, иң кадерле кешеләребез. Біз нык сөйенеп, нык сездән ярдәм күреп, кеше булган кешеләрбез. Шулай да сезгә карап хәзер үзебезнең тормышларны, үзебезнең семьяларны, балаларны кеше итергә тырышып яшәгән кешебез. Бүтән алган сездән үрнәк, сездән алган күңел йомшаклыгы, тигез сүзлек, туры сүзлебез барыбызда, һәрберебез шул эштә эшләгәнбез, тырышып эшләйбез сезгә карап. Сез ничек безне эшкә өйрәткәнсез, семьяда да, эшебездә дә дөрестлек табып, тырышып кеше булырга, кешеләрне хәзер үзебезнең балаларны гына түгел, эштәге коллективта инде зур күп кешеләрне воспитывать итәбез, дөрес яшәргә, дөрес эшләргә өйрәтәбез. Сезгә шуның өчен зур рәхмәт. Сезгә озын гомер, тигез тормыш, тыныч картлык теләйбез. Барыбыз да сезгә шулай елда күп еллар бергә сөенеп, бәйрәмнәр генә түгел, мондый обычный көннәрдә дип әйтәем, кайтырга язсын, бергәләшеп шулай иттереп, матур итеп яшәргә язсын. Шулай йылы, матур, котлы күзләре сезгә балаларыгыздан, ит китмәне бар асыннан да, бер инде буласак икенчеләрдә үттерһә. Безнең гади генә дә семьябызны зурлап, зур бәйрәм оештырып, балалар белән бергә шулай җыйнаганы өчен, беләсез инде ни тор корыкта үткәнен. Шулай да бик матур итеп оештырдыгыз, бик матур итеп үткәрдегез. Моның өчен иң зур рәхмәтебез хакимият башлыгы Илдар Иршат улы Мустафинга, үзебезнең авыл хакимияте башлыгы Муллагулов Илдар Альфаф улына һәм шушы церемонияда катнашкан бүтән кешеләргә дә зур рәхмәт әйтәбез. Сез дә безнең кебек шулай матур итеп яшәгез, 50 еллыкларыгызны каршыларга язсын, балаларыгыз, оныкларыгызның бәхетендә яшәргә язсын.